Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 8 май пәнҗешәмбе көне атна кичен Әнкарада 13 сәгать. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц ишлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3 һәм Түрксат 4 яршеннәре белән 3 тапкыр w.trt-dinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарның TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот Ист радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруларыбызның кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда интернет һәм ияршин аша Вот Вест радио каналыннан тыңлый аласыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркия илбашы Реджеп Тайип Эрдоган Пакистан премьеры белән телефоннан сөйләште. Эрдоган Төркиянең Һиндстан белән Пакистан арасындагы киеренкелекнең тагын да үсүенә комачаулар өчен кулларыннан килгәнне башкарырга әзер булуын ачыклады. Илбашы идарәсенең элемтә рәислеге белдергәнчә, чәршәмбе көнне узган сөйләшүдә Һиндстан-Пакистан арасындагы киеренкелек 6 май төнендә оештырылган һөҗүм һәм соңгы тәрәккыятләр каралды. Белдерүдә Төркиянең Пакистан белән теләктәшлегенә ишарәләгән Төркия лидеры Пакистан халкының кайгысын уртаклашты һәм яраланучыларга шифалар теләде. Эрдоган Әнкара җитәкчелегенең Пакистанның бу барыштагы салкын канлы һәм тотнаклы сәясәтен хуплавын белдерде. Төркия дәүләт башлыгы Пакистанның 22 апрельдә Җамму һәм Кашмирдә оештырылган террор һөҗүменә белән бәйле тарафсыз, үтә күренмәле һәм ышанычлы халыкара тикшерү алып бару тәкъдименең дөрес булуын ачыклады. Ике көндәш ил булган Һиндстан һәм Пакистан арасындагы киеренкелекне бетерү максаты белән дөнья лидерлары бәрелешләрне туктату чакыруын ясады. АКШ илбашы Дональд Трамп ике илне дә дошманлыкны бетерергә чакырды. Төркия илбашы Реджеп Тайип Эрдоган вазгыятьне җайга салу өчен дипломатик ярдәм тәкъдим итте. Пакистан Һиндстан оештырган һавадан һөҗүмнәрдә 31 гражданлының якты дөньядан китүен һәм 57 кешенең яралануын белдереп, җавап кайтарачакларын җиткерде. Шулай ук Пакистан һава көчләренең 5-се хәрби очкыч һәм 1-се кешесез һава аппараты белән бергә 6 Һиндстан һава аппаратын легаль саклану кысаларында бәреп төшерүен, булар арасында 3 Рафале очкычының да булуын ачыклады. Пакистан армиясы сүчесе генерал-майор Әхмәд Шәриф Чаудри пәнҗешәмбе көнне ясаган белдерүендә Израиль чыгарган Хароп дроннарының төрле урыннарда, шул исәптән Карачи һәм Лахор кебек зур шәһәрләр янында атып төшерелүен җиткерде. Һиндстан соңгы 10 елда Израильдән 2 миллиард 900 миллион доллар күләмендә хәрби җиһазлар, шул исәптән радарлар, күзәтү һәм сугыш дроннары, ракетлар сатып алган. Пакистан армиясы сүчесе матбугат очрашуында Карачи һәм Лахор шәһәр чикләре эчендәге урыннарда да җимерек калдыклары җыела дип белдерде. Һиндстанның Уттаракханд штатында Бурала казасы нәтиҗәсендә ким дигәндә 6 юлчы һәлак булган. Бу хакта штат медиасы хәбәр итә. Дәүләт хәбәр агентлыгы Doordarshan News мәгълүматына караганда, Бурала Уттаракханд штатындагы Ганганани шифалы су чыганаклары янында һәлакәткә очраганнан соң бер кеше авыр яраланган. Бурала казасы булган җирдә идарә һәм коткару төркемнәре көтә дип әйтелә хәбәрдә. Штат премьер-министры Пушкар Сингх Дхами яраланучыларга барлык ярдәмнәрне күрсәтү һәм казаны тикшерү турында күрсәтмә биргән. Ул X платформасында булай дип язган: "Мин бу мәсьәлә буенча вәкаләтлеләр белән даими бәйләнештә торам һәм барысын да якыннан күзәтеп барам." Төркия Европа парламентының 2023-2024 елларга караган Төркия хисабын кискен рәвештә кире какты. Бу хисапны Әнкараның ичке һәм тышкы сәясәтенә карата чынбарлыкка туры килмәгән һәм тискәре карашлы документ дип бәяләде. Чәршәмбе көнне ясалган белдерүдә Тышкы эшләр министрлыгы Европа парламентының гомум шура утырышында кабул ителгән хисапны тәнкыйтьләп, бу документның террор оешмаларына һәм кайбер даирәләргә Төркиягә каршы пропаганда нигезе тудырган оешманың тискәре карашын чагылдыруы җиткерелде.
Террор уюшмаларында һәм кайбер даирәләргә Төркиягә каршы пропаганда нигезен тудырган уюшманың илебездәге сәяси динамикалар, тышкы сәясәтебез һәм хөрмәтле ил башының Төньяк Кипр Төрек Җумһуриятенә ясаган сәфәренә кагылышлы нигезсез бәяләмәләрен кире кагабыз дип әйтелде. Министрлык шулай ук Авропа парламентын Төркиянең күптән дәвам иткән Авропа берлегенә әгъзалык барышы кысаларында тагын да конструктив һәм баланслы тотыш күрсәтергә чакырды. Türkiye авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Русия җиңү бәйрәме уңаеннан 11 май төненә кадәр дәвам итәчәк бер яклы утны туктатуны игълан итте. Дәүләт башлыгы Владимир Путинның милли бәйрәм вакытында бәрелешләрне туктату карарын Киев җитәкчелеге хупламады. Украина лидеры Владимир Зеленский әлеге адымны кире какты һәм куркынычсызлык нигезнәмәсе белән чит ил лидерларын Мәскәүдәге котлауларда катнашмау мәсьәләсендә кисәтте. Кремль бу кисәтүне янау дип белдерде. Сүзче Дмитрий Песков Украина утны туктатуны бозган очракта тиз һәм эффектив хәрби җавап кайтарачакларын җиткерде. Израильнең элекке хөкүмәт рәисе белән Бен-Гвир арасындагы дәгъва килешү белән төгәлләнде. Израильнең Кан иҗтимагый каналы җиткергәнчә, шиктән тыш уңчы милли иминлек министры Итамар Бен-Гвирның элекке хөкүмәт рәисе Нафтали Беннетның хатынына карата ачкан яла ягу дәгъвасы Беннетның $10,000 компенсация түләве белән төгәлләнде. Харец газеты хәбәр иткәнчә, бу эш Гилад Беннетның Бен-Гвир фиркасы активистларын үзенә басып керүдә гаепләгәннән соң башланган. Шул вакытта Бен-Гвир Беннет турында гаиләсен таркатырга мөмкин булган мәгълүматкә ия булуын белдергән. Кан хәбәр иткәнчә, бер ай узгач килешүгә ирешелгән, ләкин бу хакта җентекле мәгълүмат бирелми. Газзага оештырылган яңа Израиль һөҗүмнәрендә ким дигәндә 54 фәләстинле якты дөньядан китте, дистәләрчәсе яраланды. Ал-Туфах районында сыену урыны буларак кулланылган бер мәктәп бомбага тотылган. Һөҗүмдә 16 кеше үлгән. Газза сызыгындагы бер базарга оештырылган һөҗүмдә 22 кешенең гомере өзелгән. Хан Юнус, Бани Сухейла һәм төрле качаклар шәһәрчегендә дә үлемнәр күзәтелгән. Газза хөкүмәтенең медиа офисы белдергәнчә, Израиль 234-тән артык сыену урынын максат итеп алган. Газзаны тулысынча камап алу фәләстинләр арасында авыр кытлыкка китерде. Бар дөнья Тель-Авив җитәкчелеген гуманитар ярдәмнәрне уздыру рөхсәтен бирергә чакыра. Израиль 2023 елның 7 октябреннән бирле күбесе хатын-кыз һәм балалар булган 52,600-дән артык кешене үтерде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы радиосында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиянең тышкы сәясәте исемле тапшыру тизмәбезнең чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Бүгенге тапшыруның темасы 1915 ел депортация һәм урнаштыру кануны халыкара хокук. Игътибарыгызга халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дугач Ипәкнең аңлатмасын тәкъдим итәбез. Госманлы императорлыгы эчендә барлыкка килгән әрмән вакыйгалары бар дөньяга таралды. Без депортация һәм урнаштыру кануны бүгенге көндә гамәлгә кергәне кебек, шулай ук мәсьәләнең геноцид кына түгел, кешелеккә каршы җинаять булып булмавын да тикшерәчәкбез. Геноцид мәсьәләсендә беренче мөһим тәртипкә салу 260 номерлы БМО гомум шурасы карары белән 1948 елда геноцид җинаятын булдырмау һәм җәзага тарту килешүенең кабул ителүе белән барлыкка килде. Килешүнең 2нче маддәсендә геноцид түбәндәгечә тасвирлана. Геноцид милли, этник, расычыл яисә дини бер төркемне өлешчә яки бөтенләй юкка чыгару максаты белән түбәндәге гамәлләрне башкару ул. Төркем әгъзаларын үтерү, физик яктан яисә акыл ягыннан җитди зарар күрү, кеше сәламәтлеген өлешчә яки тулысынча какшату, бала тудыруга комачаулау, балаларны башкаларга бирү. Килешүгә күрә геноцидны башкарырга ярдәм итү, геноцидка кытырту, аны тәшвик итү һәм геноцидта катнашу да җинаять булып тора.
Геноцид җинаятын булдырмау һәм җәзага тарту килешүенә күрә геноцид буларак кабул ителәчәк гамәлләрнең 4 төрле корбаны бар. Булар милли, этник, расачыл һәм дини төркемнәр. Геноцид хакында шуны да әйтеп китәргә кирәк. Бу җинаят белә торып башкарыла. Белә торып милли, этник, расачыл яисә дини бер төркемне өлешчә яисә тулысынча юкка чыгару. Бер төркемнең сәяси һәм кораллы гамәл башкаруы исбатланган очракта аны килешү геноцид корбаны буларак кабул итми. Әрмәннәр исеменнән эш башкаручы партия яисә охшаш оешмаларның башта реформалар үткәрү, аннары автономиягә күчү, соңыннан бәйсез булу теләге һәм бу максат белән сәясәт алып баруы һәм террорчылык белән бер рәттән кулына корал алуы да ап-ачык. Әрмәннәр депортация һәм урнаштыру кануны гамәлгә кергәнче сәяси төркем барлыкка китерде. Бер төркемне төркем буларак юк итү ирадәсенең бу төркем әгъзаларына карата тыелучы нәфрәт нәтиҗәсендә чыгуы беленә. Дәгъва ителгән кебек, әрмән геноцидының чынга ашуы өчен яраклы шартлар кирәк була. Мәсәлән, Германиядә Гитлерның чыгуы өчен ярашлы фәлсәфә, әдәбият һәм мәдәният бар иде. Төрек мәдәниятендә, төрек фәлсәфәсендә мондый нәрсә юк. Киресенчә, әрмәннәр тугры җәмгыять буларак беленә. Чыгышы белән әрмән булган ватандашлар дәүләттә югары дәрәҗәле вазифалар башкарган. Әлеге шартларда әрмәннәрнең расачыл нәфрәт аркасында юкка чыгарылуын әйтү дөрес тотыш түгел. Депортация һәм урнаштыру кануны әрмәннәрнең төркем буларак юкка чыгуына китерәчәк тормыш шартларын белә торып кыенлаштыруны максат итмәгәннән геноцид түгел. Барлык буларга карамастан депортацияләнгән төркемнең югалтуларын геноцид дип әйтеп буламы соң? Моны тикшерергә кирәк. Бу шартларда сәяси төркем булса да әрмәннәргә карата расачыл нәфрәт белән юкка чыгару теләге булмыйча, башкарылган күчерү һәм урнаштыру нәтиҗәсендә мөһим үлчәмдә әрмәннең үлүен геноцид итеп күрсәтергә тырышучылар бар. Халыкара җинаять мәхкәмәсенең 7нче маддәсендәге 1нче параграфта санап кителгән үтерү, күпләп үтерү, депортация, кырыслык бер җәмгыятькә каршы киң таралган һәм систематик һөҗүм булганда гына кешелеккә каршы җинаять булып санала. Төркия куркынычсызлык көчләре әрмәннәргә каршы мондый һөҗүм башкармады. Әрмәннәрне төрле сәбәпләр аркасында төркем буларак максат итеп алучы кырыслык булмады. Беренче Бөтендөнья сугышы башлангач һәм Көнчыгыш фронтта куркыныч туганчы төп хак һәм хокуклардан һәркем файдаланырга дәвам иткәне кебек, депортация һәм урнаштыру кануны гамәлгә кергәнче дә бу хаклары кулларыннан алынмады. Кайбер җирле бандаларның депортацияләнүче әрмәннәргә һөҗүм итүләре дә тәртипне бозу вакыйгалары була. Әрмәннәрне илдән җибәрү әрмәннәргә каршы киң таралган һәм систематик һөҗүмнең өлеше түгел. Бу өчен барлык депортация һәм урнаштыру канунының кешелеккә каршы җинаять булмавын ап-ачык рәвештә күрсәтеп тора. Бу шартларда депортация һәм урнаштыру кануны легаль һәм аны гамәлгә керткәч барлыкка килгән үлемнәр дә җәза хокукы җәһәтеннән чираттан җинаять кысаларына керә. Хөрмәтле тыңлаучылар, сез халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе атнада күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мактаран таушар, Төркиягә татар хиҗрәтенә багышланган ташу тезмәбезнең бүгенге 19нчы бүлегендә Галимҗан Идриси турында сүз алып барабыз.
20 гасыр башы татар дөньясы күренекле шәхесләргә бай чор. Гасыр башында татар әдәбияты, сәнгате, мәдәнияте камилләшә, яңа заманча мәдәният үсеш ала. Бик хәрәкәтле булган 20 гасыр башында үзенчәлекле шәхесләрдән берсе, сәясәтче, җәмәгать эшлеклесе, дин әһеле һәм журналист Галимҗан Идриси дип әйтергә мөмкин. Аның эшчәнлеге Татарстан яки Төркия белән турыдан-туры бәйле булмаса да, аның гомер юлы татар тарихының бер өлеше белән бәйле очырга карый. Галимҗан Җәгъфәр улы Идриси 1887 елның 1 маенда бүгенге көндә Казакъстанның Кызыл Яр яки икенче телле Петропавловск шәһәрендә барлыклы бер гаиләдә дөньяга килә. Гаилә үз дәвренә күрә алдынгы карашлы була. Гаиләдә даими рәвештә 2-3 газет алдыралар. Аларның берсе Тәрҗеман газеты була. Идриси башлангыч белемен туган шәһәрендә ала. 1902 елда исә гыйлемен арттыру өчен шәһәрнең мәшһүр мәдрәсәләреннән булган Бухара шәһәренә китә. Бухарада ул 6 ел югары белем ала. Бухарадан соң исә белемен камилләштерү өчен Истанбул шәһәренә юнәлә. Истанбулда ул 1912 елга кадәр яши. Бу елларда Оренбургта чыга торган Шура журналында актив рәвештә язмаларында бастыра. Аның язмалары төрле темаларга карый. Истанбул университетын тамамлаганнан соң Идриси 1912 ел соңында Рәсәйгә кайта һәм Оренбург шәһәрендәге Хөсәйния мәдрәсәсендә укыта башлый. Моның белән бергә Шура журналы белән хезмәттәшлек итә. 1913 елда Галимҗан югары белемен арттыру максаты белән Бельгиянең Леш шәһәренә, аннан Швейцарияның Лозанна шәһәрендә телләр һәм философия өйрәнә. 1914 елда Беренче Бөтендөнья сугышы башлангач, ул Истанбулга килә. Истанбулда оештыручылар арасында татарлар да урын алган Түрк йорты журналында 1914-1915 елларда мөхәррирләрнең берсе буларак хезмәт куя. Бу чорда ул Түрк йорты журналында мәкаләләр яза. Язмаларның берсе исә Муса Җаруллах хакында. Ул бу язмасында Муса Бегине протестант, реформатор Лютер белән чагыштыра һәм Муса хәзрәтне дәвренең иң улы җәдитчесе буларак тарата. Истанбулда 1915 елның ахырына кадәр Түрк йорты журналында эшләгәннән соң сентябрь аенда тәшкилаты махсуса күзләү оешмасы вәкиле буларак Германияга китә. Татарлардан бу оешма эчендә Габдрашид Ибраһимның да роль алуын әйтеп китәргә кирәк. Аларның Германияга җибәрүләрендә төп максат булып, немецларга, алманнарга әсир төшкән Рәсәй, Русия мусульманнары белән пропаганда эше алып бару була. 1915 елдан башлап Галимҗан Идрисинең тормышы күбрәк Германия белән бәйләнгән дип әйтергә мөмкин. Идриси Рәсәй, Русия мусульманнары торган лагерьларда имам вазифасын башкара. Шулай ук башкалар белән әсирләр арасында төрле газет һәм журналлар чыгаруда да актив роль ала. Булар арасында Эль-Джихад газетын, Яңа тормыш, Татар иле, Yeni Дугу, Яңа көнчыгыш газетын әйтеп китү кирәк. Османлы дәүләте тарафыннан Германияга җибәрелгән Галимҗан 1915 елдан башлап 1921 елга кадәр Германиядә чит ил эшләре министрлыгы хезмәткәре була. Бу чорда аның эшчәнлеге югарыда искә алынганча әсир мусульманнар белән бәйле була. 20 елларда ул Советлар иленә кайта һәм кулга алынып төрмәгә ябыла. Ләкин ниндидер юлын табып
Узакламый ул иреккә чыга һәм 1922-1924 елларда Бухара Халык Совет Республикасының Германиядагы рәсми вәкиле буларак хезмәт куя. Бу дәврдә СССРдән Советлар Берлегеннән Германияга укырга җибәрү өчен мусульман студентларын топлый. Русия мусульман студентларына ярдәм җәмгыятен Аллаһны олылау мусульман берләшмәсен оештыручылардан һәм аларның җитәкчеләренең берсе була. Укырга килүче укучы яшьләр арасыннан Шәмсел Банат исемле кызга иленә. Идриси Германиянең мусульман җәмгыяте тормышында актив катнаша. Матбугатта чыгышлар ясый, лекциялар укый. 1929-1930 елларда исә Берлин университетының философия факультетында ирекле тыңлаучы буларак белемен арттыра. 30 елларда Идриси Германия чит ил эшләре министрлыгы фәнни хезмәткәре, консультанты, 1939-45 елларда пропаганда министрлыгында гарәп һәм төрек редакцияларын җитәкли, радио пропаганда алып бара. 30 елларда ул Финляндиядагы татар балаларында укыта. Галиева Акыштың тормыш иптәше Зарифа ханым Идрисинең шәкерте була. Зарифа ханым устазы белән күп еллар үткәчтә хат алышуы билгеле. Бер дәүләт эчендә төрки бергәлек идеясе тарафдары буларак Идриси иммигрантлар арасында танылу алмый. Тәкәбберлеге һәм сәяси яктан килешмәүчәнлек аркасында татар иммиграциясының барлык лидерлары белән катлаулы мөнәсәбәттә тора. Яңа милли юл журналында Гаяз Исхакиның язмалары моңа дәлил булып тора. Соғыштан соң Идриси Мысырга күчеп китә. Патша Фарук сараенда тәрҗемәче булып эшли. Мысырда элеккеге татар хәрби әсирләреннән торган авыллар төзергә тели. 1952 елда патша бәреп төшелгәннән соң Саугут графсарына китә, тәрҗемәче булып эшли. 1959 елда катаракта операциясы өчен Германияга китә һәм операциядән соң инфекция аркасында вафат була. Шулай итеп, бик күп маҗаралардан торган, фильмнарга тема булырдай гомер җибе Идрисинең иң актив эшчәнлек алып барган иле Германиядә өзелә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, фән докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру дизмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булабыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан Түрксат 3 һәм Түрксат 4 яршины белән 3 тапкыр w.trt.dinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle кушымтасыннан Вот Ист радио каналыннан тапшырыла. Әлегә без сезнең белән сау булышабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.